Ferit Efendi mine bu. Biz bit bilmeydirik labas ayteleri uğurşa labas ol Tatar sözünden kelip çıkan şöyle ulubaz degen. Ulubaz degen Tatar sözünden kelip çıkan iyi. Вот. Siz an koyan bildiniz indi mene yazgansız bit iki tilde. Ул не? Элек халық, например, анда общий теге общак булган бит. Ай. Менә шуңардан менә гаскәрләр баралар. Ай. И һәрберсенең үзенең базы бар. Ай. Бар теге олы баз. Ай. Общий. Общий. Ай, ул как теге склад терге буланы. И менә бу лабаз бит ул тоже анда, ну, соталар бит инде лабаз. Нәрсә ул? Ул бит инде как кибет. Ай. То есть кайда күп товар. Ай. Күп товарлы җир. Ага. Вот шуңа күрә инде ул и булган инде. Шул значит татар сүзләр улубазны, шул урыс лабаз дип. Ай. Шуңардан инде алай карасам, бик күп нәрсә халыкта. Менә мин бәләкәй генә бер Илдар Паканда бушата, бер сөйлим әле. Менә бар әкият диде татарда и урыста. Ай. Урыста бар колобок. Ай. И берсе дә аңламый, нәрсә ул колобок? Ай. Нинди ул колобок? Нәрсә турында? Ай. Какой-то хлебец. Әби белән бабай. Ай. Поскребли по сусекам. Ай. По сусекам поскребли. Ага. Сусек нәрсәдер инде? По нему поскребли. Пішмақтыр енді может быть. Пішмақ ма? Менә карале, менә пішмақтан, өйдәге пішмақтан, тегеннән моннан җыйганнар и сварили хлебец. Ай. О ипишкә салганнар. Ай. Ул нигәдер өлгермәгән. Ай. Ана өлгерергә дип аны нигәдер тәрәзә төбенә куеп, Ай. ул шунда өлгерәймеш. Ай. Өлгергән дә и Тәгәрәп төшеп киткән. киткән. Бу янда алмый. Ай. Ай. Аюга да кирәкми, бүрегә да кирәкми, ул ипи булса, хлебец бит инде, әйме? Колобок кабута, хлеб. Аны берсе дә ашамый, и бер төлке. Ай. Ал утырмында ам ашады. Нәрсә турында? Мәгънәсе юк. Ай. Татардан инде. Ай. Элек-электән хәзер дә шулай агач йортны яз көне кырып по сусекам. Ай. Пышмакларны бер нәрсә калдырмыйча жуалар. Ай. Шул шүп җыела. Ай. Шул шүпне алалар да ыркыталар. Ай. Яз көне тагын шулай ук. Малларны, Ай. менә сыерның буклар монда ябыша бит. Ай. Нәрсә янда? Кәлә янда. Ай. Кәлә буга. Калабуга. Кәлә. Каралы калабуга. Кәлә бук. Кәлә бук шул кыралар. И аны тирискә ташлыйлар. Я просто ну өйдән менә шул по сусекам дигәнне. Ай. То есть Ай. малларны чистартабыз. Ай, кәләбук. Кырабыз кәләбукларны. Өйдәге чистартабыз Ай. бөтенләй иш шүпләрне. И менә шулай итеп тәгәрәтеп җибәргәннәр. Куян да акыллы. Әйтә, ә син кем? Мин кәләбук. Букны ашамыйм. Кирәкми, бар тәгәрә. Бүре дә ашамый, аю да. Ә төлке хәйләкәр. Ай. Ой, нәрсә микән булса да менә тәгәри бит әле. Ай. Хәйләкәр. Утырмында йота. Ай. Букны йота. Татар әкиятендә мәгънә бар. Син төлке кебек хәйләкәр булма. Ай. Бугашысың. Бугашасың. Ай, хәйләкәр. Менә күрдең. Мәгънәсе ай. Алар минемчә шул калька ясаганнар да үзенеке итеп биргәннәр. Менә шушы калька менә бу олыбаз шул лабаз инде. Менә. Күрдеңме менә? Бу дөньяда бөтенләй аңлата була. Күп нәрсә шулай.